Hayırlı kеш эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Мәскәүдә дә беләләр, Россияның сәнәгать министры Агромастер компаниясының эшчәнлеген өйрәнә. Яңа уку елына старт бирелә. Бу атнада мәгариф хезмәткәрләре традицион август киңәшмәсенә җыелды. Мөслим Кабат яшьләрне җыя. Акфолог бөтен Россия этник рок фестиваленнан безнең репортаж. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Урып җыю бара, хәер бара дип әйтү дөреслеккә туры килеп бетми. Даими салган яңгырлар эштә тоткарлык тудыра. Комбайннар басу янында яңгырлар туктаганын көтәргә мәҗбүр. Соңгы мәгълүмат буенча районда 24391 гектарда икмәк җыеп алынган. Бу урып җыю башкарыласы мәйданның 46,6%-ында эш төгәлләнгән дигән сүз. Гектар биреме уртача 26 центнердан тәшкил итә. Туган як Август Мөслим агрофирмаларында һәм Исламы фермер хуҗалыгында урып җыю барлык мәйданның 69,9, 53,4%-ында тәмамланган. Агромастер җитештерү компаниясе Россия күләмендә дә билгеле 250 төрдә продукция җитештерүче компания заман белән бергә атлый. Санкциялар кертелүдә куркытмый, киресенчә бу агромастерга тагын да үсәргә, үзен танытырга мөмкинлек бирде кебек. Бу көннәрдә компания зур кунаклар кабул итте. Агромастер компаниясына Татарстан Республикасының сәнәгать министры һәм Россия сәнәгать министры урынбасары килде. Агромастер җитештерү компаниясына Россия Федерациясы сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Альберт Каримов килде. Аның Муслимга эш сәфәре белән икенче тапкыр килүе. Я бывал в Муслимово несколько лет назад, только когда открылась набережная, большое общественное пространство, парки. Здесь проходило большое мероприятие, и я остался очень доволен, под впечатлением, до сих пор вспоминаю, каким образом создается инфраструктура здесь непосредственно в Муслимово. Аның белән шулай ук Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко да бар иде. Кунаклар компаниядагы җитештерү цехлары белән таныштылар. Компанияның генераль директоры Илгиз Исламов предприятиены тутырыклы үстерү чаралары хакында сөйләде. Предприятие динамично, активно развивается, преодолевает все сложности. Есть планы на будущее, в том числе по развитию. В тех направлениях, которые наиболее сегодня актуальны, это автоматизация, это роботизация, это освоение новой номенклатуры с точки зрения продукции. Это не только сеялки, культиваторы, где они уже сегодня являются одним из таких крупных, серьезных игроков на российском рынке. Но это и тракторная техника, это и освоение различных компонентов, в том числе гидравлической системы. Это все те вещи, на которых сегодня в промышленной политике делается упор, поскольку это основа нашей импортной независимости. Очрашу ахырында кунаклар Илгиз Исламовка Татарстан Республикасы министрлар кабинетының рәхмәт хатын да тапшырдылар. Кунаклар политехникумда булып, андагы машина төзелеше һәм укучылар өчен булдырылган мөмкинлекләр белән дә таныштылар. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа уку елы якынлаша, мәгариф хезмәткәрләре традицион август киңәшмәсенә җыелды. Киңәшмә Мөслим районы мәгарифе сыйфатлы күрсәткечләр, стратегик ориентир, төп бурычлар исеме астында үтте. Анда район башлыгы Альберт Хуҗин, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек җитәкчесе Айгөл Кашапова катнашты. Толарак алдагы сюжет. Кунаклар иңелек мөслимлеләрнең мәгариф өлкәсендәге уңышларына багышланган күргәзмәне карады. Анда остазлар аллеясы эшләре, мәгариф оешмаларының профиль юнәлешендә эшчәнлеге үзара дәвамчанлык чагылыш тапты. Район мәктәпләрендә берничә ел профильле сыйныфлар эшли. Мөслим лицее базасында Кама математик үзәге мәйданчык эшләде. Күбәк урта мәктәбендә агро сыйныф, Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә педагогик сыйныф ачылды. Мөслим гимназиясендә медицина сыйныфы уңышлы старт алды. Быел Мөслим урта мәктәбендә энерго классы ачыла. Әлеге сыйныфта математика, физика һәм сызым фәннәрен тирәнтен укыту күздә тотыла. Медицина классы инде безнең гимназиядә 1 ел эшләп килде. Бу класска инде балалар үзләре теләп, сойлап килделәр. Химия һәм биология фәнен тирәнтен өйрәнергә кызыксыналар. Бу класста инде башка классларга аермалар буларак, инде безнең биология, химия фәннәренә сәгать күбрәк бирелә. Индивидуальный проект дигән дәрес бар. Шушы химия, биология, экология белән бәйле проектлар эшлиләр. Электив курсларга тагын 1 сәгать бирелә һәм аларга инде мөмкинлекләр күбрәк дип әйтәсе килә, башка класслар белән аермаларак. Шушы ел буена балалар Казан дәүләт медицина университеты белән бергә эшләделәр. Безнең бит инде авыл җирләрендә укучылар саны әзәя. Безгә бу проблема килеп җитмәде, Аллаһка шөкер. Яңа уку елын алдагы уку елының нәтиҗәләренә нигезләнеп башлыйбыз. Алар куанычлы.
Еге нәтижелерimiz бик оңышлы булды. 94 балл җыйды укучыбыз литература фәненнән һәм укучыбыз калган фәннәрдән дә югары баллар җыйды. Уку елы дәвамында мәктәбебездә агрокласс эшләде. Аларның уңышларын да тәкъдим иттек. Аларның инде хактан да җир кешеләре, җирдә туып үскән балалар, җирне яраталар һәм үзләренең белемнәрен шушы юнәлеш буенча арттыру өстендә эшлиләр. Быелгысы уку елында мәктәбебезнең ашханәсендә капиталь ремонт булды. Быелгы уку елы берничә яңалык алып килә. Рус әдәбияты дәресләрендә укылучы әсәрләр исемлеге яңартылган. Тормыш иминлеге нигезләре фәне ватанны саклау нигезләре дип үзгәртелә һәм үз эченә башлангыч хәрби әзерлек курсларын да ала. Профиль юнәлешендә сызым дәресләре янәдән укытыла башлый. Физик тәрбия дәресләре яңа модульләр белән тулыландырыла. Технология фәне хезмәт дип үзгәртелә. Югары сыйныфларда өстәмә курс буларак гаилә нигезе укытыла башлый. Россия Федерациясының мәгариф турындагы законына укытучының махсус статусын раслау буенча үзгәрешләр кертелде. Хәзер законда укытучыны кеше буларак хөрмәт итү, физик һәм психик көч куллануның барлык төрләреннән, шәхес буларак кимсетүдән яклау хукукы каралган. Алдагы басмада мондый хукукларга укучылар гына ия иде. Шулай ук яңа басмадагы мәгариф турындагы законның 43-нче маддәсенең 4-нче пунктында дәрес вакытында укучыларга мобиль элемтә куллану чаралары да тыелачак. Мәгариф һәм фән министрлыгының үстәмә белем бирү бүлеге җитәкчесе Айгөл Кашапова мәгариф өлкәсендәге яңалыклар, республика күләм башкарылган эшләр белән таныштырды. Мәгариф хезмәткәрләренең мөһим бурычларының берсе профильле укыту булуын һәм мөстәмлеләрнең бу юнәлештә уңышлы эшләвен билгеләп үтте. Соңгы елларда мәгариф системасы зур үзгәрешләр кичерә. Яңалык кулланылышка кергән чорда авыр булса да, аның асылына төшенеп беткәч, җиңеллек киләчәк, диде район башлыгы Альберт Хужин. Бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Менә олимпиадаларда катнаша бит инде. Мин карадым, практически бөтен слайдларда күренде. 2 тапкырга арткан безнең призерлар. 2 тапкырга, ул бит 10%-га түгел, 15%-га түгел, 2 тапкырга. Менә соңгы 3 ел эчендә. Бу бик әйбәт күрсәткечләр. Бу инде легионы сезнең командагызның һәм менә монда укытучы укытучыларның, директорларның, замнарның бөтенесенең эшенең нәтиҗәсе. Мәгариф хезмәткәрләренең киңәшмәсе гадәттәгечә бүләкләргә бай булды. 2023-24 уку елы нәтиҗәләре буенча бер төркем мәгариф хезмәткәренә Россия һәм Татарстан мәгариф һәм фән министрлыкларының, район башлыгының, мәгариф идарәсенең мактау грамоталары тапшырылды. Бүген дә мәктәп белән тыгыз элемтәдә торучы ветераннар күкрәк билгеләрен алды. Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында 15 укучыга 10 000 сумлык сертификатлар бирелде. Конференцияда без үзебезнең Фаттаховлар династиясын тәкъдим итәбез. Безнең педагогик стаж 205 ел. Династиябезнең башлыгы Фаттахова Рәмзия Фархиевна. Ул үзе 39 ел шушы эшкә тугры хезмәт иткән. Безнең династиядә татар теле, математика, рус теле укытучылары һәм физик культура укытучылары бар. Киңәшмә ахырында лаеклы ялга чыгучы өлкән буын укытучылар хөрмәтләнде. 22 мәгариф хезмәткәре пенсия яшенә җиткән, әмма аларның күбесе эшчәнлеген дәвам итәр дип көтелә. Өлкәннәргә алмашкан нибары 2 яшь белгеч кайткан. Алар Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә математика һәм инглиз телен укытачак. Яшь укытучыларга 3 ел дәвамында 100 000 сумлык матди ярдәм күрсәтеләчәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. 22 августта Россия Федерациясының дәүләт флагы көне билгеләп үтелде. Бу дата 1994 елда Россиянең ул вакыттагы президенты Борис Ельцин указы нигезендә гамәлгә куела. Байрак тантана бәйрәмнәрдә дә, яукырында да, алгы планда торган, халыкны берләштереп алган дип җилфердәгән. Россия Федерациясының дәүләт флагы ак, зәңгәр һәм кызыл төсләрдән гыйбарәт. Ак төс ирек, бәйсезлек, мәрхәмәт төсе, зәңгәр тугрылык, намусны, кызыл төс кыюлык, дәүләт мәгънәләрен белдерә. Мөслимдә узган Россия әләме көненнән Лилия Шәймиева репортажы. Дәүләт флагы көне ватаныбыз тарихындагы вакыйгалар белән бәйле. Әләм Россиянең төп дәүләт атрибутларының берсе. Россия әләмен бөтен дөньяда таныйлар һәм беләләр. Чарада катнашучылар да шушы фикерне җиткерде. Ватаныбыз белән горурланучы ватанпәрвәрләр бу көнне Мөслим йөрәге скверына җыелды. Мөслимдә Россия флагы көне үтә. Bütün rayondaşlar bilan җыелдык. Бу инде бу бәйрәм инде патриотизмны алга алып бара торган. Шуңа без бу бөтенебезне бәйрәм белән. Россия флагы көне инде ул
үз илен яраткан, ватанпарвар булып яшәгән һәр шәхеснең, һәр кешенең бәйрәмедер дип әйтеп беләм мин. Һәм менә мин бүген шушы бәйрәмдә катнашуым белән чиксез горурлык хисләре кичерәм. Рәсәйбез алга барсын, Татарстаныбыз алга барсын. Без дә бу чарада бик теләп катнашабыз. Бик матур бәйрәм. Яшәсен Россия! Җирлегебездә Россия Федерациясының дәүләт флагы көнендә гадәттә вело йөреш үткәрәйделәр. Быел райондашларыбыз йөгерергә булды. Йөгерешчеләр Мөслим йөрәге скверыннан кузгалып, Пушкин, Тукай, Вахитов, Банк урамнарыннан үтте. Флаг ул безнең илнең символы. Менә флаг символ, герб символ, гимн символ. Ул менә шуның өчен һәрбер кешегә ул аның бәясе зур. 1991 елда митингнәр шушы 3 төсле ак, зәңгәр, кызыл төсле флаг кире кайтты безнең Россиягә. Шушы көн безнең ял көн булмаса да бөтен Россия өчен бу бәйрәм үтә. Россия флагы көне үзен ватанпәрвәр дип санаган һәркем өчен зур бәйрәм. Бәйрәмдә 14 яше тулган райондашларыбызга шәхесне раслаучы документ Россия Федерациясе гражданины паспортлары тапшырылды. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Үз теләге белән хәрби операциягә китүчеләр иңелек хәрби әзерлек курсларын үтә. Булачак хәрбиләр берничә көн эчендә автомат һәм беренче ярдәмлегене үзләштерми, дроннар белән идарә итәргә дә өйрәнә. Булачак солдатлар өчен туклану, торак һәм киемнәр бушлай бирелә. Гади егетләрдән профессиональ хәрбиләр әзерләү турында алдагы сюжетта. Левый, правый, тыл, развернулся. Уңга да, сулга да карарга кирәк. Инструктор контрактчыларны төркемләп хәрәкәт итәргә өйрәтә. Ни бары 5 көн эчендә хәрбиләр 3 юнәлешне үзләштерергә тиеш. Махсус ут, тактик әзерлек һәм медицина. Контрактчылар өчен бу исән калу мәктәбе. Инструкторлар үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Гади халык белән ничек сөйләшергә һәм шүпне нигә ташламаска кирәк. Показываем наложение жгутов в красной зоне. Счастливчик кушаматлы инструкторның миссиясе үзгә. Ул хәрбиләрне медицина ярдәме күрсәтергә өйрәтә. Барысында гади телдә аңлата. Туладан килгән контрактчы манипуляцияларны манекенда кабатларга әзер. Берем саму растворся. Открываем крышечку. Тагын бер кабинетта контрактчылар дроннар белән идарә итәргә өйрәнә. Калган өйрәтүләр полигонда уза. Һава торышының нинди булуы мөһим түгел. Курсантлар өчен махсус рәвештә кырыс шартлар тудырылган. Фронтта уңайлыклар юк. Тәмле ризык һәм гарантияләнгән йокы гына гражданнар тормышыннан калган. Уяну иртәнге 6-да, төнге 11-дә йокы сәгате керә. Өйрәнүләр хәрби операциягә киткәнче теләк буенча үткәрелә. В медиа нашел, написано, что по контракту, то есть он позвонил, пригласили, приехал, подписал. Приехал в Татарстан, потому что тут очень быстро подготавливаются документы для уезда уже в учебную часть туда, в зону специальной военной операции. Здесь прохожу курсы. Шах кушаматлы хәрби Татарстанга читадан килгән, контракт төзү шартлары канәгатьләндергән. Курслар турында ул хәрби комиссариатта ишеткән һәм үзен сынап карарга булган. Документы здесь куда быстрее оформляются. Подготовка, считай, я когда ехал сюда, я не знал, что подготовка будет. Считай, и подготовка есть, подготовка неплохая. Вообще все устраивает. И режим, и все приближено к боевым действиям. 5 көн эчендә контрактчылар үзара бәйләнештә эшләргә өйрәнә. Алар әзер хәрби берәмлек ди инструкторлар. Егетләр кая барганнарын белә, шуңа курсларда аларга файдага гына. Решил уехать на СВО, так как я уже устал наблюдать за этим. Решил тоже посодействовать, помочь своему народу. Наша задача максимально дать навыки, знания для того, чтобы в особых условиях они были готовы к нештатным ситуациям, смогли сохранить жизнь себе и своим товарищам. Татарстанда мондай курсларны Казан янында һәм Түбән Камада үтәргә мөмкин. Контрактчылар курсларга хәрби җыеннарда языла ала. Римма Авзалова, Алина Камалиева, Фәнил Мөхәрләмов, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар иминлеге һәр даим игътибар үзәгендә иминлекне тәэмин итү максатында районда төрле чаралар уза. Бу атнада бала төп пассажир операциясе үтте. Ул балаларны машинада йөртүгә бәйле юл кагыйдәләрен бозуны кисәтүгә юнәлтелгән иде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Районның даи җитәкчесе Феликс Мәгданов һәм инспектор Илнар Гайздуллин Кояшкай һәм Миләшкәй балалар бакчалары янында автомобильләрне туктатып, машинада балаларның автокреслода булуларын, иминлек кайышы электрләрен тикшерде. Балаларын махсус утыргысыз йөрткән ата-аналарга штрафлар, беркетмәләр төзелә. Аның беркетмә штрафның күләме 3000 сум. Бу бик күп сумма. Шуңа балаларын махсус утыргыча утыртып үсеннәр.
иминлек коюшар электр Балалар иминлеген тәэмин итү әтиәниләрнең төп бурычы. Юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә 7 яшькә кадәрге балаларны артқы, 12 яшькә кадәрге балаларны алгы утыргычта йөрткәндә, яшь пассажирларны йөртү җайланмасы аларның буена һәм авырлыгына туры китереп сойланырга тиеш. Мин балаларны һәр вакыт иминлек каешы белән эләктереп йөртәбез. Иң беренче чиратта әтиәни балаларның сәламәтлеген кайгыртырга тиеш дип уйлыйм. Профилактик чара барышында балаларын махсус креслодан башка йөрткән 3 шоферга, иминлек каешын эләктермәгән 3 машина йөртүчегә административ беркетмәләр төзелде. Бала төп пассажир операциясе көн дәвамында барды. Балаларын машинада дөрес йөртмәүчеләргә беркетмәләр төзелде. Әтиәниләр беркетмәне штраф кәгазе дип түгел, ә баланың иминлеген тәэмин итәргә чакыручы кисәтү дип кабул итсеннәр иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим республика күләм мәдәни чараларының үзәгендә Кайны районда һәр чараны югары дәрәҗәдә оештыра беләләр. Мөслимнәр үзләре дә төрле бәйгеләр, фестивальләр үткәрергә ярата. Шуңа мисал, 1 июньдә районда балалар һәм яшьләр өчен рок-фестиваль үтте. Бәйрәм бөтен республикадан рок-музыканы сөючеләрне үзенә җыйды. Узган шимбәдә Мөслим янәдән рок-музыкантлар кабул итте. Бу көнне районда алдынгылар хәрәкәте активистлары өчен зур чара узды. Тулырак Фәридә Гайнетдинова материалында. Мөслимдә Татарстан Республикасы рәисе каршында эшләп килүче татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия ярдәме белән Экфолог исемле бөтен Россия балалар һәм яшьләр этник рок фестивале үткәрелде. Фестиваль кысаларында Мөслимгә алдынгылар хәрәкәт активистлары да килде. Мөслим алдынгылары күрше-тирә район шәһәрләрдән 100дән артык егет кызны кабул итте. 9 районнан килгән командалар Мөслим белән таныш исемле квестта катнаштылар. Biz bugün bulduk Mizgil молодежный центрда. Biz şunda quest oynadık, ballar jıydık. Потом biz gittik парк Победаға, şunda oynadık quest. Изначально я думала, что Муслиму это село, но как только мы здесь оказались, я поняла, что это очень хорошее пространство. Тут есть множество разных мероприятий, которые проводятся, есть хорошая база для детей. Мне очень понравилось, потому что это очень зеленый такой. Her bir rayon türlü komandalarga bölüngəşin, alar türlü rayon bilen birgəlikdiler. İң birişidен alar komanda içinde işçilərə öyrəndilər, birgə сөйләшергә, коммуницировать итәргә. Квест майданчыкларын узганнан соң алдынгылар хәрәкәте командалары Мөслим скверына җыелдылар. Кунакларны район башлыгы Альберт Хужин да сәламләде. Без гурланабыз менә сезнең белән. Сезнең балаларыбыз белән, безнең укучыларыбыз белән, безнең алдынгыларыбыз белән. Чөнки сезгә бөтен ышаныч, бөтен таяныч без карап торабыз. Бәлки каядыр инде безнең уйлаулар туры килмидер, әйме без картларча, әтиәниләрчә бу ярамый, чәчеңне зәңгәргә буяма дип әйтәбез, әйме тырнагыңны киләмә, кирфек үстермә. Но сез бер нәрсәгә дә карамыйча үз юлыгыз белән барасыз. Бу бик сөенечле. Скверда узган чара барышында кунакларны Мөслим районы алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе Алсу Бубекова сәламләде. Шулай ук кунаклар үзләренең хис кичерешләре белән дә ортаклаштылар. Мы были удивлены, на самом деле мы впервые, дети у нас тоже из Азнакаева, и думаю, не только мы, в Муслимском районе мы были удивлены, что у вас все так красиво, благоустроено, новый молодежный центр, музей, классные парки. Да, шуның хәтләре, мындагы атмосфера мәңгегә минем күңелемдә калыр. Рәхмәт бик зур халык бөтенегезгә дә. Игоревна белән Альберт Робертовичка отдельный бик зур рәхмәт. Тантаналы шара бүләкләргә бай булды. Биредә фестивальгә килгән командаларга рәхмәт хатлары һәм татлы күчтәнешләр тапшырылды. Шара алдынгылар хәрәкәтенең кагыйдәләреннән берсе булган флешмоб белән тамамланды. Шараның икенче өлеше район мәдәният йортында узды. Экфолог фестивале Илдар Сәгъдиев җитәкчелегендәге Холодный драйв төркеме башкаруында Россия һәм Татарстан гимннарын башкару белән ачылды. Фестивальдә Мөслим, Азнакай һәм Казан шәһәреннән, Башкортстанның Туймазы шәһәреннән килгән 11 төркем укучылар рок стилендә фольклор композицияларын башкардылар. Фестивальдә катнашучыларны Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдынгылар хәрәкәте, балалар һәм яшүсмерләр бөтен Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең Татарстан бүлекчәсе рәисе Тимур Сулейманов һәм район башлыгы Альберт Хужин сәламләде. Разрешите от всей души еще раз вас всех поприветствовать. Сказать большое спасибо тем, кто приехал сюда из других районов Республики Татарстан. Сказать большое спасибо хозяевам Муслимовскому району, первому Муслимовского района. И, конечно, пожелать удачи артистам, которые сегодня будут нас
радовать своим творчеством. Төркемнәрнең чыгышлары төгәлләнгәннән соң тамашачылар алдында фестивальнең махсус кунагы Гауга төркеме чыгыш ясады. Соңыннан җиңүче төркемнәргә чараның 1-3 дәрәҗә дипломнары һәм логотиплар төшерелгән кубоклар бирелде. Шулай ук төрле номинацияләрдә җиңүгә ирешкән аерым башкаручыларга да дипломнар тапшырылды. Фестивальнең гран-при исеменә Илдар Сәгъдиев җитәкчелегендәге Холодный драйв төркеме лаек булды. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Киләсе атнада Җөмһүрият көнен бәйрәм итәбез. Шул уңайдан районда берничә чара планлаштырыла. Хезмәткә Дон паркында тантаналы чара, бәйрәм ярминкәсе уза. Әфганчы Нияз Хайбрахманов йортына элмә такта кую күздә тотыла. Ә кич кояшлы хыял зонасында Гүзәл Уразова концерты булачак. 30 августта республика көнендә барыгызны да көтеп калабыз. Бүгенге шулар, мин Рифма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.